Татарстанның халыклар дуслыгы йортында рәссам Әлфия Нурхәмәтованың язгы вернисаж исемле шәхси күргәзмәсе ачылды. Һәр картина тормышчан һәм халыкчан. Нәкъ Әлфия ханымның үзе кебек. Ул хыял дөньясын түгел, чынбарлык тормышны чагылдыра. Аксубай районында табигатьне өйрәнү музее директоры булуда этәргеч бирә күрәсең. Картиналарының күбесе табигатькә багышланган. Шулай ук араларында мәчетләр циклы, нурлы җомга дип аталган көнкүреш яшәешнең милли үзенчәлекләре аша ясалганнары да бар. Эшләрем язга багышланган, яңарышка багышланган, бәлки менә үзем иҗатында яңа бер баскычтыр бәлки дип уйлыйм мин аны. Экспозициядә пейзаж, натюрморт жанрындагы иҗади эшләрдән тыш декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре, чигелгән паннолар, калфаклар да күрергә мөмкин. Аеруча колаксыман чигү ысулы белән эшләнгән паннолар тамашачылар өчен яңалык булды. Белгечләр дә югары бәяләде. Әлфия ханым безне шокка торды. Ул шухатлы үскән нақышчысы буларак. Аның хәзер бүгенге кешеләр патшасы. Ул бит әле шухатлы күп теге шау бара халык белән үзенең яраткан Аксубайында. Күргәзмәне ачу тантанасында Татарстан халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов та нәкъ менә онытылып барган милли традицияләргә нигезләнгән сәнгатьнең яңартылуын хуплады. Рәссамның башкалада беренче күргәзмәсе, аның тантаналы ачылышы миңа алга табада иҗат итәргә рухлану, илһам бирде дип уртаклашты Әлфия Нурхәмәтова. Күргәзмә Татарстан халыклар дуслыгы йортында 22 мартка кадәр дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.